Bismillah, elhamdülillah. Salatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Näle qaşаңына Ramazan ayı başlanıp gitkeni, hazırını Ramazan ayı bitirge de sanaулы günler gene kalıp bara. Şulay bittiğinde soңгы 10 günlük yakınlaşa. Biz bilemiz, Müslümanlar turmuşunda soңгы 10 günlük ул ayırım zor ahamiyetke ие. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu soңгы 10 günni бүтән günlerden karaganda bik katı tırışlıkta, ibadette, zikirde, duada, kıyamda ütkərgen. Hamla şu vakit bizge de kilip jettiğinde, mine nişik vakit tiz uza, Ramazan ayına әлі генә кергән икбетин, инде соңгы 10 көнендә килеп җитте. Безнең тормышыбыз да шулай узачак. Һәм бу үзгә бу уйланырга бер фикер, гыйбрәт алырга. Һәм менә хадисләргә карасак, Müslim җыентында килә торган хадистә Айша радиллаһу анһадан әйтә: "Кәна Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям яштахиду фи 10 авахир ма ла яштахид фи гайрихи." Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям ди, шушы соңгы 10 көндә шуның хатлы күп тырышлык күрсәтә иде, бүтән көннәргә караганда да күбрәк арттыра иде шушы иҗтиһадын, тырышлыгын. Ягъни Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шушы соңгы 10 көндә Аллаһка якынаю, Аллаһның ризалыгын алырга ярдәм итә торган гыйбадәтләрне тагын да күбәйтә иде. Һәм менә бу хадистән без нинди файда алабыз? Әгәр дә без менә шушы Рамазан айының 1-20 көнлеген анда бер җүз Кур'ан укып үткәрсәк, анда иртәнге кичке зикрләр, анда таравихлар укып үткәрсәк, соңгы 10 көнне без тагын да күбәйтергә тиешбез шушы гыйбадәтләребезне. Кур'ан укуны тагын да арттырырга, анда 2 җүз итәргә, зикрләрне тагын да арттырырга, намазларны тагын да озынайтырга. Ни өчен? Чөнки соңгы 10 көн ул финишная прямая, так ощущается, финиш. Һәм безгә тырышырга күбрәк шушы Рамазанда изгелекне, савапны җыеп калырга. Чөнки без белмибез, тагын әле шушы соңгы 10 көнгә ирешәбезме? Бәлки инде кемнеңдер, кайсыларыбыздыңдыр белеп булмый, бу инде соңгы Рамазаны булырга мөмкин. Без дә белмибез, күпме яши. Кемнәр гомумән монда без соңгы тапкыр киләбездер. Бәлки сәламәтлек сәбәпләрен, акча булмау сәбәпле килә алмабыз шушындый мөбарәк җирләргә. Һәм безгә дә тырышырга кирәк, күбрәк тавафлар кылырга, күбрәк нинди булдыра алабыз, анда садака җариялар кылып калырга. Әлхәмдүлилләһ, менә берничә Кур'ан алдың, Харам мәчетенә калдырып була, мондый мәчеткә калдырып була. Үзебез килмәсәк тә, шушындый изге җирдән безгә савап килеп торачак. Әлхәмдүлилләһ, менә күпме кардәшләр ураза тота. Әлхәмдүлилләһ, әзгенә берничә генә финнигә алып, харамга алып кирип кардәшләргә өләштең икән, алар син биргән хөрмә белән авыз ачты икән, сиңа да ураза тоткан әҗер савап булачак. Ягъни шушы соңгы 10 көнне менә шушындый кешебездән килә торган изгелекләрне арттырып, нишләргә кирәк? Үткәрергә кирәк. Һәм менә тагын бер шушы хадисне куатлый торган хадис бар. Шулай Бухари һәм Муслим җыентында килә. Айша радиллаһу анһадан: "Кана Наби саллаллаһу алейһи ва саллям иза дахала 10 шадда мизаруху ва ахя лейлаху ва иqaza ahlihi." Әгәр дә шушы соңгы 10 көн кирсә, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям мизар. Ягъни мизар, менә изарны инде бәйләп куйган дигән сүз. Ягъни хатыннарын калдыра торган булган. Хатыннарын калдыра торган булган һәм төннәрен гыйбадәттә үткәрә торган булган. Төне буе гыйбадәттә, ягъни төннәрен йокламаган. Төннәрен шушы соңгы 10 көнне гыйбадәттә үткәргән. Чөнки иң хәерле гыйбадәт кеше йоклаганда шушы төндә гыйбадәт кылу. Һәм нәрсәдә ва иqaza ahlihi, әүзе генә гыйбадәт кылмаган, идәгеләрне дә тургызган, нишләргә? Гыйбадәт кылырга. Ягъни хатыннарын, балаларын нишләсеннәр өчен? Гыйбадәт кылсыннар өчен. Шуңа менә бу хадисләр безгә үрнәк булып тора, нишләргә? Мотивировать итә безне күбрәк изгелекләребезне арттырырга. Һәм соңгы 10 көннең тагын бер аерымлыгы бар. Ул да булса, бу дөньядан
шушы 10 көндә әзрәк кенә ерагайып, кешеләрдән шулай ук буш сүзләрдән тыелып, нишләргә? Мәчеттә тору, мәчеттә яшәү, и'тикаф кылу. Ягъни соңгы 10 көннең бер айрым бер фазиләте и'тикафка керү. Шуңа күрә кемнең инде сәламәтлек ягыннан анда мөмкинчелеге бар икән, яки башка теге эш ягыннан хаҗәтләре юк икән, инде аңа хәерле сөннәт булып тора и'тикафка керү. Ягъни и'тикафның максаты шушы соңгы 10 көндә мәчеттә кешеләр белән әзрәк сөйләшеп, дөнья турында уйламыйча, бөтен вакытыңны мәчеттә гыйбадәткә багышлау. Чөнки менә Ибн Умардан риваят кылына, Бухари һәм Муслим җыентында килә, Пәйгамбер саллаллаһу турында әйтә, "Кана Расулуллаһ саллаллаһу я'такифу 10 авахир мин Рамадан." Пәйгамбер саллаллаһу соңгы 10 көнендә Рамазан аен и'тикафта үткәрә иде. Ягъни мәчеттә и'тикаф ул шушы бер урында туру яшәү. Ниндидер вакыт и'тикаф дип атала. Һәм нәрсә Айша радhiyallahu anhaдан килә шулай Бухари Муслим җыентында кана я'такифу 10 авахир мин Рамадан хатта таваффаху Аллаһу та'ала thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Пәйгамбер саллаллаһу алейхи соңгы Рамазанның соңгы 10 көнне и'тикафта үткәрә иде, бу дөньядан киткәнче ди. Аннан соң инде аның хатыннары ди, ул үлгәннән соң шулай и'тикафта үткәрә торган булганнар иде. Һәм монда тагын бер хадис килә Абу Хурайрадан, Бухари җыентында килә, кана Наби саллаллаһу алейхи яхтакиф фи кулли Рамадан 10 айям ди. Пәйгамбер саллаллаһу Рамазанның шушы соңгы 10 көнендә и'тикафта үткәрә иде. Әмма карагыз, фаламма кана аам аллази кубида фиhi i'takafa 20 yawman ди. Әмма ди шушы соңгы елында ди, тормышының, гомеренең соңгы елында ди и'тикафта 20 көн үткәрде ди. Һәм галимнәр шушы хадистан карагыз, нинди нишкә шундый файда чыгардылар. Кешенең гомере узган сайын Аллаһка менә без бит инде картайган сайын, олылая барган сайын без якынлашабыз Аллаһ белән очрашырга. Шулай бит? Яшебез барган сайын. Һәм монда галимнәр әйтте, Пәйгамбер саллаллаһу алейхи ва саллям соңгы елын и'тикафта 20 көн үткәрде. Ни өчен ди? Чөнки ул белгән, ул Аллаһ белән очрашачак. Һәм шуңа күрә гыйбадәтен тагын да арттырган. Һәм галимнәр әйтте, кешенең яше барган сайын, улайган сайын, ул изгелекне арттырырга тиеш ди. Безнең киресенчә, картайдым инде дип хәзер уразада тотмыйбыз, теге намазга да сирәк кенә барабыз, шулай бит. Яш барган сайын сәламәтлек нитми дип, кайбыраулар яш вакытта укыдым инде, шусы җитәр инде дип, улайгач гомумән намаз калдыручылар да бар. Шундыйлар да очрый кызганычка каршы. Бу инде гыйлем булмау сәбәпле, әзрәк диндә теге фәһм, аңлау булмау сәбәпле чыгар. Әмма галимнәр әйтте, шушы хадискә таянып, кеше олылаган сайын, яше барган сайын, ул тагын да күбәйтергә тиеш гыйбадәтен. Ул тагын да арттырырга тиеш изгелеген. Яш вакытында укыды икән Куръанны. Анда әйтик 5-6 бит. Улай барган сайын ул тырышырга тиеш, тагын да күбрәк арттырырга. Чөнки ул финишта уже иртәгә бүген бер аягы белән ул кабердә. Ә кабергә киреп яткач, менә безгә кирәк булачак сыер да түгел, бәрәңге дә түгел, ширәм дә түгел. Менә шушы бу дөньяда эшләп калган изге гамәлләр. Әйе, без аны хәтта я'тиякал яқин теге ничек Тәкәссүр сүрәсендә бар бит, кеше аңлаячак ди, инаначак ди, кабергә киреп яткач кына ди. Бу дөньяда без дөньяны алга куябыз. Чөнки дөнья белән яшәгәнгә күрә, шунсыз бит яшәп та ул ашамыйча, эчмичә йортсыз. Без инде бу дөньяда мәңгелеккә килгән шикелле кыланабыз. Әмма кабергә киреп яткач без аңлаячакбыз. Бу дөнья вакытлыча гына булган икән, безгә кирәк булган икән, күбрәк Куръан укырга, күбрәк намаз укырга, күбрәк садака бирергә, күбрәк туганнар белән аралашырга, күрше белән яхшы мөнәсәбәттә яшәргә, тәрбияле балалар тәрбияләргә.
Матдияттан тәэмин итеп түгел, тәрбия бирергә, дини, имани тәрбия, хайвани тәрбия түгел. Бүгенге көндә кызганычка каршы эшлибез без, балалар мәсьәләсенә килсәк, менә хайванга нәрсә кирәк? Абзар кирәк. Ашарга пешәне кирәк. Һәм инде вакыты җиткәч, аларны инде теге сыерга үгез, сарыкка тәкә, шулай бит? Шушы өч әйбер. Бүгенге көндә без дә шундый халәткә төшә барабыз. Бүгенге көндә менә безгә әти-әниләргә баланың тәрбиясе кирәк түгел. Безнең иң мөһим кайгыртуыбыз балалар өчен квартира алып бирү, эш табып бирү и өйләндерү. Бетте. Бетте. Бүтән безнең ни юк. Әйтәсең, әйдә инде балаларына әзрәк өндә иманга, намазга басты. Әле яшь әле булыр әле. Но бит дөньяви мәсьәләдә алай димисең бит. Нишләп үзе эшләп табыр әле димисең бит. Ярар, үзе эшкә урнашыр, үзе квартирасын алыр димисең бит. Юк, булышырга кирәк булма. Нишләп без булышмыйбыз балаларыбызга Аллаһны танырга, Аллаһка гыйбадәт кылырга, Аллаһка якынайырга? Әгәр дә бит ул намаз укымый икән, ураза тотмый икән, ул бит син үлгәч, сиңа дуа да кыла алмаячак. Бу бит күпкә мөһимрәк. Баланың дөньясы өчен аңа ул теге противны булса да, без дөньясы өчен тырышабыз аны көчләп. Мәсәлән, бала авырта икән, ул дару эчәргә яратмый. Тәмсез ул дару, шулай противный ул, тәмсез. Көчләп дарусын эчтертәбез. Ни өчен? Яшәсен дибез. Көчләп заставляйтәбез, егысына әзерләтәбез. Дәресен хәзерләтәбез, теләмәсә дә. Куръан ятларга теләми икән, әйдә. Намаз укырга, мәчеткә барырга теләми, әйдә. Нәрсәгә ул? Ягъни мәңгелек тормышы өчен без аны әзерләмибез, кирәк түгел ул безгә, вакытлыча дөнья өчен biz бар көчебезне куябыз. Вакытлыча дөнья ул үзенә дә файда бирмәячәк, ахирәттә безгә дә файда бирмәй. Әгәр дә без дини сабак бирсәк, дини әхлак бирсәк, Аллаһ Тәала дөньясын да бирәчәк, ахирәтен дә бирәчәк. Чөнки әдәп әхлаклы булып үсә икән, аны кеше хөрмәт итәчәк. Аны эшкә дә алачаклар, аны эшкә дә урнаштырачаклар, чөнки ул гадел, ул ялганламый, ул килешүләрен үти, ул эшен тиешенчә җиренә җиткереп эшли. Шушы иманы, шушы дини тәрбиясе бу тормышта урын табырга ярдәм итәчәк. Әгәр дә дөньяви белән генә тәрбиялибез икән, Аллаһтан куркырга өйрәтмичә, ул алдакчы да була, ул аферист та була, ул сүзендә дә тормый. Шуңа күрә дөньясын кайгыртасыбыз килә икән, аңа иң беренче итеп иманы тәрбия бирергә кирәк. Иман була икән, dini ahlakni olaykan, Alloh dunyosini berashak. Kvartirasini berashak, yaxshi xotin yoki er ishini berashak. Ham shushi so'nggi azrak temalar chiqmashdagina, alhamdulillah, kerakli tema. Hamda shushi sunnat bo'lib tura endi bizga kuchimizdan kelgancha shushi ihtiqofga kirgan, tutashdan umkindan. Agar da endi bo'lmay ekan, salomatlik sababli yoki бүтән g'uzurlar bilan endi kira olmaymiz ekan, olimlar ayta toqsonlarda kiraga kerak deb. Masalan 22, 21, 23, 25, 27, 29. Agarda tutashdan ish sababli, salomatlik sababli hamda boshqa turli g'uzurlar bilan tutashdan umkinga ihtiqofga kira olmaysan ekan, olimlar ayta, mana shu 90larda kiraga. Masalan, ertaga bizning oqshomga xatlik kiramiz, 21 boshlanadi, shulay bit. Oqshomdan oqshomga xatlik bir kun. Agarda endi olayda bildira olmaysan ekan, turli sabablar orqasida, kim deganda tunni masjidda o'tkazishga kerakdilar. Sen oqshomga kelding, ham ertangi namozga xatlik masjidda o'tirasan. Ham ihtiqofning maqsadi telefonda novosti o'qib o'tirib tugil.
Иктикафта кардашым белән ләшеп сатып гайбәт сөйләп утыру түгел. Иктикафта нишләү? Бөтен вакытыңны багышлау зикергә, дугага, Кур'ан укуга, намаз укуга. Гадәттә менә иктикафка керәбез. Идән урамда утырудан бер нәрсә белән аерылмый. Шул телефонда утыралар, теләсәнсә Instagram, YouTube карап, яки анда дөнья мәсьәләсе сөйләшеп утыралар, яки йоклыйлар. Иктикафның максаты гыйбадәт кылу. Иктикафка кирдең, все, аерылсың. Иктикафны вообще хайырлы, әгәр дә булдыра алсаң, аерым үзеңнән үткәрергә, вообще белмәгән кеше белән сөйләшмәс өчен. Әгәр дә белгән кешеләр була икән, бәрбер теләсә нәрсә буш нәрсә сөйләшәсең. Әгәр дә булдыра аласың икән, теге тәҗрибәң бар икән, иң хайырлысы менә үзең генә, бер белмәгән кеше арасында. Чөнки син анда укыйсың, гыйбадәт кыласың, зикр әйтәсең. Белгән кеше булса, ул бәрбер сине теге то мәзәген сөйли, то үзенең тормыш тәҗрибәсе белән булышы, ягъни сине һаман итә, отвлекать итә. Шуңа күрә иң хайырлысы менә соңгы 10 көндә гыйбадәткә багышлау үзең генә. Кызганыч, без аны аңлап бетерә алмыйбыз. Һәм шушы соңгы 10 көндә тагын бер фазилатлы бер төн бар. Ул төнне гыйбадәттә үткәрәсең икән, 1000 ай, 83 ел һәм 4 ай гыйбадәттә үткәргән әҗр савап аласың. Барысы бер төнне генә менә үткәрәсең икән, ул да булса кадр киче. Шулай бит? Шушы кадр киченең фазилаты турында Аллаһ Субханаһу ва Тааля аерым сүрә иңдерде. Нәрсә диде? Инна анзална фи лейлатил кадр ди. Дөрестлектә без дә кадр кичендә иңдердек ди. Нәрсәне? Кур'анны. Ягъни шундый фазилатлы төн Аллаһ Субханаһу ва Тааля бу төндә, Рамазан айының бу төнендә Кур'ан иңдерде. Нәрсә ди? Ва ма адрака ма лейлатул кадр. Каян беләйин син шушы көннең фазилатын ди. Лейлатул кадр хайрун мин альфи шаһр ди. Шушы төн ди 1000 айдан ди, 1000 айдан ди фазиләрәк, өстенрәк калган айларга караганда ди. Нәрсәсе белән шушы бер төнне генә син Кур'ан укып, намаз укып, зикр әйтеп, дуга кылып, садака биреп һәм башка төрле Аллаһка якынайта торган гыйбадәттә үткәрәсең икән, син 1000 ай гыйбадәт кылган кебек әҗр аласың. Ягъни 83 елда 4 ай син Аллаһка изгеп кылган кебек, Аллаһка табынган кебек әҗр савапка лаек буласың. Һәм нәрсә шушы төнне тагын Кур'ан инде бүтүндә 1000 айга фазилатлырак тәнәззәлүл мәлаикат ва руху фиһа биизни рабби мин кулли амр. Аллаһның әмере белән шушы төнне фәрештәләр төшә ди. Фәрештәләр төшә бары тик нәрсә өчен генә? Бик фазилатлы, бик мөһим әмерләр өчен генә. Фәрештәләр төшә, нишли? Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтәләр: "Эй Раббым, кичерсәң, гөнаһларын ярлыкласаң иде. Синең өчен истигъфар кылалар, ярлыклау сорыйлар. Саламун хия хатта матла'ал фаҗр ди. Һәм иминлектә булачак ди шушы төндә кешеләрдә кояш чыкканча, ягъни иртәнге намаз җиткәнчә хәтлек." Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хадистә әйтте: "Мен қама лейлатул кадри имана ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min zanbihi" диде. Кемдә кем шушы кадр кичен ди намазда үткәрә икән ди, мен қама намаз укып. Диме? Аллаһка инанган, ышанган хәлдә һәм Аллаһтан әҗр савабын өмет итеп. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы төнгә хәтлек булган гынаһларын кичерде, ярлыклар ди, чистартырды, паклар ди, аның кимчелекләреннән ди. Әгәр дә без менә таравихтан сында тырышыйк укыйк, нәфил намазлар укый алабыз бит. Гадәттә инде монда соңгы 10 көндә таравихтан соң битер укымыйлар. Чөнки әле тагы төнгә кыямул лейл укыйлар. Шуңа күрә менә шушы кыямул лейл вакытында аңа җиткәнче тырышыйк намазда үткәрергә. Таравих укып бетердек, әзрәк кенә ашап көч җыйдык, укыйк, Кур'ан укып алды икән, намаз укып алды икән, утырып ял итеп тагы Кур'ан укыйк. Менә шулай
гыйбадәттә үткәрергә тырышыйк. Бигрәк тә 90-ларны. Ул турыда әйтәчәкбез. Менә шушы Кадр кичендә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи Бухари җыентыгында килә торган хадистә әйтте: "Илтамисуга фи 10 авахир мин Рамадан" ди. Шушы Кадр кичендә соңгы 10 көннең эчендә эзләгез ди. Ягъни Кадр киче соңгы 10 көндә. Һәм бигрәк тә нәрсә диде? Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә: "Тахарру лейлатул кадри фил витр мин 10 авахир мин Рамадан" ди. Шушы Кадр кичендә эзләгез ди Рамазанның соңгы 10 көнендә 90-ларында ди. Ягъни дәрес башында әйткән идек мин. Иктикафны хәерлерәк шушы 21, 23, 25, 27, 29. Ни өчен? Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте, шушы Кадр кичендә шушы 90-ларда эзләгез ди. Ягъни 90-ларда туры килә Кадр киче. Ягъни Кадр киче булырга мөмкин. Я 21, ya 23, ya 25, ya 27, ya 29. Бигрәк тә шушы 5 көннең төнендә гыйбадәтне арттырырга кирәк. Намаз укып, Кур'ан укып, дуа кылып, зикр әйтеп, һәм бигрәк тә фазилатлы менә ялгышмаса Айша радиллаһу анһадан килә бу Тирмизи җыентыгында хадистә. Айша радиллаһу анһа сорады Пәйгамбер саллаллаһу алейһи шушы Кадр кичен ирешсәк, нинди дуа кылыйк, нәрсә әйтик дигәч, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи әйтте: "Кули әйтти, Аллаһумма иннака афуун тухиббул афва фаъфу анни." Ягъни, мәсәлән, нәрсә дигән сүз? Эй Раббым, син гафу итүче, ярлыклаучы һәм гафу итүне яратасың, мине кичерсәң иде, мине гафу итсәң иде. Ягъни гынахларыбыздан истигъфар, гафу сорау. Шуңа күрә менә намаз укып та, Кур'ан укып та алдык икән, утырган килеш күбрәк шушы дуаны кылыйк. Аллаһумма иннака афуун тухиббул афва фаъфу анни. Ятлык шушы дуаны. Бик җайлы бит. Аллаһумма иннака афуун. Эй Раббым бер Алла, дөрестлектә син гафу итүче. Тухиббул афва, гафу итүне яратасың. Ягъни гафу сораганнарны да ярата, гафу итәргә дә ярата. Фаъфу анни. Мине гафу итсәң иде, мине кичерсәң. Безнең күпме гынахлар шулай бит. Онытып эшләгән гынахлар да бар, ялгышып, белмичә эшләгән хаталарыбыз да бар. Исламга хәтле эшләгән гынахларыбыз да бар. Әле дә менә монда килеп тә кайбер вакыт кайбер гынахлар эшлибез шулай бит, онытылып, ялгышып анда. Авыр түгел бит. Намаз укып бардык икән, кылыйк, Кур'ан укып алдык икән, кылыйк шушы дуаны. Таваф кылганда да әйтеп йөри алабыз. Аллаһумма иннака афуун тухиббул афва фаъфу анни дип. Бу дуаны бөтенегез яттан беләдер. Кем белмим менә кагазгә языпма, телефонга языпма, нитек ятлыйк. Бик җиңел. Менә шушы соңгы 10 көндә бигрәк тә Кадр киче төннәрендә менә шушы дуа кылу аерым фазиләткә ия. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи Айша радиллаһу анһа шушы төнне Кадр кичендә шушы дуа әйтергә нитте, өндәде. Шуңа да менә шушы көннәрнең, шушы төннәрнең кадерен белсәгә, тагын бер кабатлап әйтәм, кешегә күпме гомер калганын бер Аллаһ кына белә, беребез дә белмибез. Шуңа күрә менә киметик менә бу әзрәк дөнья белән бәйләнешне. Чөнки безнең барасы урыныбыз мәңгелек. Бу дөнья монда калачак. Тырышык менә шушында изге җирләрдә, мүбарәк айда шушы 10 көне тырышык күбрәк менә Кур'ан укырга, зикрләр әйтергә, намаз укырга, таваф кылырга, дуа кылырга. Әзрәк булса да онытылык менә бу Instagram, YouTube'ларында нәрсәләр, тегенди буш нәрсәләрне укыда. Бер Аллаһ белә, киләбезме әле монда тагын бер Рамазанны тагы шыратабызмы? Чистарынып кайтырга тырышыйк. Менә шушы дуалар кылып, Аллаһ Тәгаләдән истигъфарлар кылып. Һәм менә шушы хадистән галимнәрнең ничкә файда чыгарган кебек, гомер узган саен изгелекне арттырыйк. Яшь барган саен гыйбадәтебезне күбәйтик.
Олылайган сайын нишлик? Игелекле гамәлләребезне тагын да арттырыйк. Пәйгамбер саллаллаһу сүннәте киресенчә булмасын. Яшь барган сайын гыйбадәттән ерагаймый. Яшь барган сайын тагын да арттырыйк. Үзебездән киләсе буынга үрнәк күрсәтер өчен. Аллаһ субхана ва тааля безгә менә тауфик бирсен, һәр барчабызга да шушы көннәрнең, төннәрнең кадерен белергә. Аллаһ тааля калебләребезне ачсын, аңа якынаюга, аңа мәхәббәткә, гыйбадәтне яратуга. Һәм инде Аллаһ субхана ва тааля безнең кимчелекләребезне, гынахларыбызны ярлыктасын. Дуаларыбызга җавап бирсен, сораганнарыбызга, куйган максатларыбызга ирешергә юлларыбызны җиңеләйтсен. Һәм инде менә шушында кылган изгелекләребезне кыямәт көнендә кабергә кирип яткач күреп шатланышырга ясыны һәм ахыр чиктән Фирдәүс җәннәтләренә кирергә һәр барчабызга да насыйп әйләсен. Субханакаллаһ бихамдик ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.